Subhanallah, subhanallah. Görüp duram. Barda yaxşı, barda eyvet, kötәрін keyifler bize sizning bilen ihlas көңелдән rahatlanıp, jırlaybız, oynayız, gülebіз, şayarabız, hatta biybiz. Bit oylap qarasak dostlar, ömrübizning nindi көңелле, şatlıqlı, бәхетле mezgillerin birge sizning bilen bugün ütkərəbiz. Kızğançqa qarşı iş qınabız. Dünya артынан quwa özübizning бәхетле mezgilleribizning uzub ketkenin sezmizde qalabız. Bizge haman nidir kerek, haman qaydır aşığırga kerek. Min işqina Abdülxay aşlay deb aytam. Toqta indi Abdülxay aşıqma, qawdarlanma, borçilma, qızma. Bar David yaxşı. Гадәттә bu җырымны мин аңа багышлый торган идем. Чөнки рәхмәтлемен. Россиянең зур шәһәрләре буенча һаман да әле рәхәтләнеп, шушы зур гаиләбез белән гастрольләрдә йөри алабыз. Бүген мин инде рәхәтләнеп, иң яраткан сәхнәләремдә басып торуыма бик бәхетлемен. Бәхетлемен безнең белән бергә булган дусларыбызга. Бездә бүген Алмаз Холдинг. Менә монда күрсәтергә җигетләр. Барыгызга да дуслар, рәхмәт әйтеп, тормышның ямен, тәмен белеп, яшәргә насыйп булсын дип багышлыйм бу җырымны. Üzgülərgə, түгел балаларga, qara özü bizini tanıysınmı? Bizning яшьлек шулай qabaqlana. Аңлыйсыңмы, шуны аңлыйсыңмы? Аңлыйсыңмы bizning gündürlәрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Яшый булсам сайды тагы. Biz dallardan tügün uyabızını, Merhabetten gülüp kırgan üçün. Şatlıklar bugün bizge kildi, Икәү күргән, икәү түзгән үшін. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Яшиселәр булса иде тагы. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Яшиселәр булса иде тагы. Безнең Абдулхабиб зур гаиләбез бүген сәхнәдә. Фәндус Газизов, Риф Ахматов, Валентин Захаренков, Ришат Шамсутдинов, Тайхатдинов, Марсель Шамсутдинов, Руслан Юсупов, Чулпан Адиятуллина. Өр-яңадан башит булдым сиңа, тәкъдим ясыйм шуңа әземесин. Яшьлегебез тәүге еллардан да, миңа бүген күпкә кадерле син. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Яшиселәр булса иде тагы. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Яшиселәр булса иде тагы. Өр-яңадан башит булдым сиңа, тәкъдим ясыйм шуңа әзермесин. Яшьлегебез тәүге еллардан да, миңа бүген күпкә кадерле син. Аңлыйсыңмы? Аңлыйсыңмы?
Рәхмәт, рәхмәт, Камилә сеңлем. Бәхетле бул. Күрдән үзегез. Фәрфәгүн, сезгә бик зур рәхмәт. Матурлык өчен, гүзәллек өчен. Тазайсан, сау булыгыз, сәламәт булыгыз. Инде шулай дуслар, бүген залда чыннан да күпмедер дәрәҗәләргә җитешкән, үзләренең гамәлләре аша матур тормышка ирешкән тамашачыларыбыз утыра. Сезнең өчен яңгырый бүген бу җырларыбыз. Гаиләләребезнең рәхәтен, тигезлеген күреп, саклап, яклап яшәргә.